Әле кар төшмәсә дә урамда баш киемсез озак йөреп булмый. Шуңа да без бүген бәйләргә өйрәнәчәкбез. Оста кулы шәһәрдәш Юлия Нуриев безгә үз серләрен ачачак. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, сез форсат тапшыруын карыйсыз. Без бүген Юлия Нуриевда кунакта, оста кулы шәһәрдәш безне бәйләргә өйрәтәчәк. Юлия, хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Менә безнең өстәлдә нинди генә бәйләнгән үз киемнәре юк. Биялей, шапка, кофта кадәр бар, шулай бит? Әйе. Сез моны үзегез бәйләдегез? Үзем кулларым белән. Бик яхшы, бик матур, бик җылы күренеп тора. Без дә бүген бәйләргә өйрәнәбезме? Алла бирсә, өйрәнәбез, әйдәгез. Теләкләрегез булса, Теләк бар, әйе. ярар. Так, җепләрне мин инде бүген сезне башмак, менә монда өйдә киеп йөри торган тапочкалар йөртәм. Бу минем улымның тапочкалары. Өйдә бик яратып киеп йөри аны. Мин менә бу җепне пасмаларда алам, соңына шушындай менә йомры туп шикелле түмгәкләргә нитеп куям инде, урап куям. Һәм иң беренче без күз җыябыз. Күз җыя беләсезме? Әйдәгез. Җыябыз. Сез 41-не җыягыз, мин 43-не. Миңа менә әле бәйләргә кирәге как раз 38-нче размер, мин шуңа 43-не җыям, ә сез 37-нче размерга 41-не җыягыз. Сез үзегез бәйләү белән күптән шөгыльләнәсезме? Мин инде бәләкәйдән үк бәйләйм. Минем үзем Башкириядан. Анда әби-бабаларны нәнә кортата дип йөртәләр. Нәнәем минем бәләкәйдән үк өйрәтте бәйләргә. Хәзер кибетләрдә нинди генә җепләр юк инде, ангорка дисеңме? Элек бит инде безнең әби-бабайлар гадәттә җиннаскиларны җоннан бәйләгәннәр, сарык җоннан. Үзләре бәйләп кенә калмыйча, үзләре дә эрләгәннәр, шулай бит? Сез үзегез эрли беләсезме, күргәнегез бармы? Күргәнем бар, әлбәттә, чөнки минем нәнәем җинне эрли. Без Башкириядә әним һаманда сарыклар тота, аның җинен без кисәбез язлы-көзле, һәм шуннан нәнәем җин эрли. Тотып караганым бар, әзрәк эрләп караганым бар, тик ул эш белән әле эшләмим инде. Мәшгуль түгел шу. Безнең әбиләр бит инде кич утырып, махсус бәйли торган булганнар, әймәгез бер генә. Элек бит инде телевизор карап утырулар булмаган. Бергә җыелышып, кул эшләре белән шөгыльләнгәннәр. Хәзер булса да, әле менә хәзер телевизор кичкене берәр нинди кино караса да, нәнәй кулына берәр нәрсә ала, обязательно берәр нәрсә эшләргә булса. Тик утырып булмый, тик кенә кино карап, кул кушырып, утырып карый алмыйм инде. Минем күңелем Канына сеңмәгән инде, әймәгез, өйрәнгән шулай. Канга сеңгән. Тик тормаска, эш. Менә сез әйткән бу носкины бәйләр өчен безгә күпме вакыт кирәк була? Ну, әлеге дә баягы усталыктан да тора. Минем өчен инде бу менә балалар носки ярты көнгә дисәм була, менә бер параны бәйләргә була инде. Можно 2-3 сәгатьтә дә бәйләргә теге бүленмичә борчымасалар, бәлки балалар булгаштан соң бит инде ул бүленә, әллә ничә тапкырга. Шуннан соң инде ул кайчакта бәлки көндә бәйләргә була инде. Соңгы күзәнәкне без ничек алабыз? 10 белән алыгыз, ярамы? 10 белән. Ярар инде юк башлар дип әйтик, әймәгез. Менә шапкалар, кофталар бәйләү бөтенләй башка юнәлеш, әймәгез, авыррактыр инде. Башта әле җепне өйрәнгәнче әйе. Куркыта. Былтырларны башлаганда бик куркып дип әйтим мин инде, теге җептән дә куркыш бит инде ул, җепне белмәгәчтән соң шулай курка башлаган. Шуңа да инде кешеләргә тәкъдим дә итмәгән идем.
Үземнекиләргә генә, сеңлемнәремә, менә әниләремә алар да сынап карадык. Хәзер инде шапкалар җиңел, шапканы бер көн эчендә бәйләргә була. Рәхәтләнеп утырып, теге авыр узорлы ниле булмаса, ул менә свитерлар гына, кофталар гына инде узаграк була инде. Чөнки анда җиңнәрен дә бәйләргә кирәк, кулларын, бөтен гәүдәне бәйләргә кирәк. Бәйләү өчен әле тынычландыра дип тә әйтәләр. Дөресме? Әйе, минем өчен нык рәхәт инде менә берәр ничек борчу булсамы инде шунда теге арып киткән чакта булса да минем өчен ял менә энеләремне алам да утырам теге үз ниемдә дөньямда кайтадыр йөргән сымак инде. Әйтеп тынычланып, рәхәтләнеп. Ул бит инде ул теге яраткан эшеңне эшләсәң үзеңә рәхәт, үзең теге ничектер әйтим канатланасың, ниндидер эмоциональ энергия белән тупланасың. Ушамый дип сүтеп аткан чаклар булдымы? Булды. Әлбәттә, теге зур булса размеры, шуннан матур килеп чыкмаса, ярый инде булай дип кына калдырмыйм инде, теге бәйлибез дә бәйлибез, ак төс белән бәйлибез. Икенче так бәйләдек. Икенче ак белән генә. Ак белән генә. Не булды хәзер? Булды беренче күзне булай бәйләми алдык, икенчесен бәйләдек, өченчесен бәйләми алабыз. Бәйләми генә күтәреп буларны. Менә булай иттереп алабыз. Вот. Хәзер монсын дүртенчесен бәйлибез ак җеп белән. Уң беләнме? Уң белән. Узор буенча карасагыз, анда как раз ул уң күз белән барада. Соңны хәзер тагын бәйләмичә алабыз. Уңны бәйлибез ак белән. Менә шулай бәйлибез 20 күз. Сезнең ни буенча 20 күзне бәйлибез. Миндә 21 була. 18, 19, 20. 21-нче күзегез менә соң. Хәзер аны бик зур диккәтлек сорый бит әле бу. Әлбәттә, монда рәхәтләре бәйләп утырышлык. Әлбәттә, ул әйтәләр, "Хей, башмакны, шундый ни эш, әле бәясе шулай дигән булалар." Эшләй башласаң, ул бердән ни түгел, ул өйрәнеп беткәчтән соң гына уже кулыстары беткәч кенә җиңел. Баштагы вакытта мин үземне хәтерлим, килеп чыкмагачтан соң ачулар да чыгадыр, бүтән бәйләмим дип әйтә шаккадыр. Ансын бәйле. Минем зәңгәр җип, яшел җип кая китте? Аста калдымы? Ул сезнең монда калды, курыкмагыз. Әйләндерәбез. Менә әзрәк безнең узорыбыз әзрәк күренә башлады. Менә бу җирдәме? Уртада гына була күрсен инде ул минем. Ярар. Әйләндерегез тиякка. Беренче күзне. Бу безнең сул як була. Сул як була. Хәзер беренче күзне бәйләмичә генә алабыз. Акны. Бәйләмичә генә алабыз. Һәм җипне, ак җипне бу якка үзебезгә алга чыгарабыз. Менә бу бәйләп. Менә шулай чыгарасыз да, теге күзне бәйләмичә тагын шулай төшереп кенә алып куясыз. Вот, булды дөрес. Хәзер тегесен бәйлибез. Акны ак белән бәйлибез. Яшелен шулай иттереп төшереп кенә калдырабыз. Тиякта безнең бәйләнмәгән основной җип бәйләнә. Юк, ни матур булып калачак, тиякта узор булып. Менә булай калачак, менә лин, менә сызыклар сымак шикелле калачак. Ие. Артка чыгарып бәйләсәң, ул матур булмый. Шуңа агын акка бәйлибез, бәйләнмәгәнен җипне алга чыгарып, бәйләмичә генә уң энәгә күчерәбез. Беренче күзне ничек без бәйләми алабыз? Гел һәр вакытта беренче күзне бәйләмичә генә алабыз. Ракушка килеп чыга башларга тиеш. Менә минекендә, сезнекендә әйбәт күренә. Менә шулай. Һәр бер вакытны менә шушы хәзер бит инде менә безгә 9 күз өстәлде. 43 күзгә мин, например, кушам 9 күзне һәм тагын 2гә бүләмдә. Шул 2гә
бүленгән түгел бүленмей, шул түгел бүленме биткән саннан соң киләсе күздә без тагын җыябыз ракушкалар, и шулай җыя размерынан итә башлыйбыз. Һәм үзебезгә кирәкле размер җиткәчтән соң, бу чәчәкләрдән алабыз да инде әкренләп бетерә башлыйбыз. Шул бетергәчтән соң моннан мин үзем тегеп куям. Төрле кеше төрлечә бетерә, әнә белән генә бетерә, ә мин моннан астын тегергә яратам инде. Юлия, сез әле носкилар гына түгел, шапкалар, кофталар да бәйлисез, әйе? Аларны да карап китәбезме? Әйтегез? Әйтегез. Карап китик. Мондый баш киемендә зәмхәри салкыннарда да куркыныч түгел. Бердән җылы, йомшак, тәнгә рәхәт. Мин сигезгә төшәм, сез форсат тапшыруын карадыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.